Аяк кырып тормыш итү Пeygamberning sünneti Матур эмин гыйлең булу Раббыбызның нигъмәте Һәр гаиләгә Аллаһ Раббым бәхет куанышлар бирсен Бер-береңә шатлык булып яшәүләрне насыйп итсен Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Resulillah. Esselamu aleykum aziz din kardeşlerim. Biz özümüzün gaile derslerimizni davam etemiz. Hem uzgan tapşırığımızda sizin bilen zor bir sorav koyduk. Ol da bulsa uyda kim hoca. Hem bu cevaplı vazifani Allah Teala ir zatlarına tapşırdı dedik. Әлбәттә, үзебезнең хуҗа булуыбызны ишетү без ирләргә аеруча куанычлы нәрсә, әмма ләкин һәр кайсыбыз да аңларга тиеш шуны, хуҗа булу ул әмер биреп утыручы патша гына түгел, бәлки үз хуҗалыгын кайгыртучыдыр. Сөйкле пәйгамбәрбез үзенең хадисендә әйтте, һәр берегез көтүче һәм үз көтүе өчен җавап бирә. Шуңа күрә гаиләдә нәрсә генә булмасын. Анда бәхет, куанычлармы, яки киресенчә анда хәсрәт, көенечләрме, иң беренче чиратта моның өчен ир җавап бирә. Шулай ук гаиләдә булырга мөмкин тәртип, гаиләдә булырга мөмкин яхшы тәрбия, булырга мөмкин тәрбиясезлек, азганлык, монда да беренче чиратта ир җаваплы хуҗа буларак. Шуңа күрә Риза Фахриддин хәзрәтләре әле моннан 100 ел элек үзенең гаилә китабында үзегез яхшы булсагыз, хатыннарыгыз сезнең өчен фәрештәләр булыр дип язып калдырган. Ир кешенең хуҗа буларак төп вазифаларының берсе гаиләсен тәэмин итү. Ягъни матди халатын, финанс халатын гаиләнең кайгырту беренче чиратта ир вазифасы булып тора. Шуңа күрә гаиләне Аллаһ биргән ризыклар белән ашату. Белгәнебезчә, ул ризыклар күктән алтын һәм көмеш булып яумый. Аларны эзләргә кирәк, тир түгеп табырга кирәк. Шуңа күрә кышлар да иртә белән торып басу кырларга чыгып китәләр, суалчаннар, кортлар алып кайталар. Шуның кебек ир дә ул баш катырга тиеш. Ничек мин гаиләмне хәләл ризыклар белән ашатам? Ничек мин үземне, хатынымны, балаларымны киендерәм? Беренче чиратта ир кайгырырга тиеш. Без гаиләбез белән кайда яшәячәкбез? Фатир алабызмы? Кеше фатирына кирип торабызмы? Йорт салабызмы? Урман кисеп, бура-бурап күтәрәбезме? Беренче чиратта менә булар барысы да ир вазифасы булып торалар һәм кыямәт көнендә һәр бер ир Аллаһ Тәгалә каршына килеп баскач, Аллаһ Тәгалә һәр кайсыбыздан сораячак. Син хатыныңны ничек ашаттың, ничек аны киендердең, балаларыңны ничек кайгырттың, яшәү урынын ничек эзләдең, ничек киендердең, һәм башкалар. Һәм сөйкле пәйгамбәрбез үзенең бер хадисендә әйтте, ир кешегә гынахлы булу өчен үз гаиләсенең хакларын кысырыклау, ягъни хакларын тиешенчә үтәмәү гынахлы булу өчен җитә диде. Гаиләне кайгырту, тәэмин итү, ашату һәм ишертү аның мәшәкате зур. Ул җиңел эш түгел. Әмма ләкин бу урында мин үземне ир буларак һәм барча ирләрне дә сөендерәсем килә, чөнки Аллаһның рәхмәте ир затларына бу урында шул кадәр зур. Ир кешенең ихлас күңелдән үз гаиләсе өчен кылган һәр бер эше, түккән һәр бер кеше, алып кайткан һәр бер ризыгы, акчасы, булар барысы да әгәр дә хәләл юлдан булса, садакадан китә. Ир кеше садака биргән кебек була. Үз гаиләсенә алып кайткан нәрсәсе белән дә. Шуңа күрә сөйкле пәйгамбәрбез, әгәр дә бер ир әҗр савап өмет итеп үз гаиләсенә байлыгын сарыф итсә, бу аның өчен садакадан китәчәк диде. Хәтта бу садакадан китү генә түгел, садакалар беләбез күп төрле була.
Менә шул садакаларның да иң саваплысы булып тора. Чөнки икенче бер хадистә, бу хадисне Абу Хурайра ишеткән, сөекле пәйгамбәребез әйтте, динарны, ягъни алтын акчаны элек шундый булган, тотырга була Аллаһ юлында. Мәчет, мәдрәсә салып, башка изге юлларда. Шулай ук динарны тотырга була кыл азат итүдә. Шулай ук динарны тотырга була мискенгә, факиргә ярдәм буларак, һәм динарны тотырга була үз гаиләңә. Шуларның да иң саваплысы үз гаиләңә тотылганы. Шуңа күрә бу мөхтәрәм җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең безгә булган олуг рәхмәтедер. Әлхәмдүлилләh, ир кешенең гаиләсе өчен кибеттән алып кайткан бер ипи белән 1 литр сөте дә садакадан китә. Әгәр дә балаларыма күчтәнәч булсын әле дип, шунда яшелчәсен салса, җиләк җимешен кыстырса да, булар да садакадан китә. Һәм белгәнебезчә, тормыш ул сөт һәм җиләк җимеш белән генә бармый, яшәү өчен урын кирәк. Шуңа күрә кемдер йорт күтәрә, шунда бөтен сәламәтлеген бетерә. Авыл гаиләсе өчен, иншалла, бу да садакадан китә. Шулай ук йорт булгач, фатир булгач, аның утына, суына, газына түләргә кирәк. Әлхәмдүлилләh. Гаиләң өчен булса, булары да садакадан китә. Шуңа күрә гаиләбез өчен нәрсә генә эшләсәк тә, хәләлдән булса һәм ихлас күңелдән булса, булар өчен ир әҗр савап ала. Аллаһ насыйп итсә. Хәтта ире хатыны белән ашаганда, кулындагы ризыгын кулыннан хатынына каптырса да, бу да садакадан китә. Чөнки сөекле пәйгамбәребез Сагыд ибн Аби Ваккас исемле сахабасына әйтте, Аллаһ юлында нәрсә генә сарыф итсәң дә, әҗр савабын алырсың, хәтта бармагыңнан хатыныңа каптырган ризык кисәгендә сиңа әҗр савап насыйп итәр диде. Шуңа күрә уйнап, шаярып, тәмле ризык кисәген ир белән хатын бер-берсенә каптырса да, иншалла, бу да садака була. Һәм икенче бер хадистә сөекле пәйгамбәребез ире хатынына су эчертсә дә, моның әҗр савабын алыр диде. Шуңа күрә, газиз дусларым, безнең гаиләбез өчен кылган һәрбер тырышлыгыбыз садакадан китә. Садака ул гаиләгә бәрәкәт, куаныч алып килә, тормышның рәхәтен арттыра. Шуңа күрә күп кенә ирләр кай вакыт гомерләре буе эшләп, үзләренең тапкан акчаларын кассаларга тутыралар, мендәр асларына җыялар, әмма үз гаиләләре өчен кызганалар. Әлбәттә, гаилә бюджетында иктисад, экономиядә булырга тиеш, ләкин ул саранлык һәм кымсызлыкка әйләнергә тиеш түгел, чөнки саранлык кешене бер кайчан да байытмый, киресенчә факирлеккә һәм зәгыйфлеккә илтә. Ирләр игътибар итәргә тиешле тагын бер нәрсә, бигрәк тә ирләр игътибарына гаиләгә кайткан һәрбер нәрсә ул хәләл һәм хәләлдән булырга тиеш. Еш кына яки белемебез җитмәү, яки тиешле игътибар бирмәү, кирәк дип санамау сәбәпле, ата үзенең гаиләсенә алып кайткан ризыгының хәләл һәм хәләлдән булуы белән борчылмый. Ризык ул үзе хәләл булырга тиеш, чөнки беләбез, ризыкның харам булганнары да бар, һәм теләсә кайдан, теләсә нинди итләр сатып алып, үз гаиләңә алып кайтудан сакланыйк, чөнки харам ашап үскән бала ул харамны үз иченә сеңдерә, һәм аның киләчәктә халкында да, үз-үзен тотышында да шушы харам барыбер үзен күрсәтәчәк. Шуңа күрә ризыгыбыз төрө белән хәләл булсын. Гаиләгә кайткан нәрсә үзе хәләл булу гына түгел, ул хәләл юлдан да кайтырга тиеш. Әгәр дә ата-ана үз гаиләсенә, үз баласына алып кайткан нәрсәләрен кеше хакына кирип, яки башка берәүне рәнҗетеп алып кайтсалар, әлбәттә ул рәнҗеш, хәсрәт булып, гаиләгә алып кайткан нәрсәгә ияреп кайтырга мөмкин. Шуңа күрә үзенең гаиләсен яраткан бу мәсьәләдә бик уяу булырга тиеш. Моннан берничә ел элек мәчеткә бер әти килде һәм кызына килгән бик каты авыру турында сөйләде. Сызланып сөйләде. Акчасы да бар, кеше дә бар, мөмкинчелеге дә бар, әмма үзенең кызына ярдәм итә алмый. Менә нишләргә? Шунда инде мин аңа
Шундай сорау бирдем, менә ул хәсрәт, афат сезнең өегезгә нәрсәгәдер ияреп кайтмый микән? Шуннан соң ул бик каты уйланды һәм ни мөгаен бу афат безнең гаиләгә минем эшләгән эшем сәбәпле, сәүдәм сәбәпле кайтадыр диде. Мин аннан, сез нинди эш тәсең дигәч, ул мин бит ярты шәһәрне аракы белән тәэмин итеп торам дип җавап бирде. Шуңа күрә кайсы гаиләдә аталары аракы эчеп кайтып, бәлки балаларына кул күтәрәләрдер, бәлки бер-берсен рәнҗетәләрдер. Алла сакласын, менә бу рәнҗеш ул кешегә дә кайтырга мөмкин. Шуңа күрә ризыгыбыз, алып кайткан малыбыз хәләл булсын һәм хәләл юлдан булсын. Шулай ук мөселман ире үзенең гаиләсенең дөньясын гына түгел, бәлки мәңгелек йорт, ахирет тормышында кайгыртырга тиеш. Әгәр дә гомеребез буе хатыныбыз, балаларыбыз өчен тырышып, гомеребез буе бикере чыгарып, эшләп, аларны яхшы йортта яшәтергә, яхшы машиналарда йөртергә, яхшы киемнәр кидертергә тырышып та, әгәр дә ахирет нигъмәтләреннән яраткан гаиләбезне мәхрүм итсәк, бу дөрес булмый. Кыямәт көнендә балаларыбызга әгәр дә фәрештәләр барыгыз утка, барыгыз җәһәннәмгә, сез бозык тормыш иттегез дигәч, әгәр алар бармак белән безгә әтиләренә төртеп күрсәтсәләр, я Раббым, менә шулар сәбәпле без бозык юлда булдык. Аларның безне төзәтергә, безне тәрбияләргә вакытлары булмады дип әйтсәләр, без нәрсә дип җавап бирербез? Шуңа күрә җәннәтне, эй балакайларым, мин сезгә бу дөньяда, 3 көнлек дөньяда төзергә тырыштым бит дип акланырбызмы? Юк. Үзенең гаиләсен чын кайгырту белән кайгыртучы ир дә, ата да, бабай да гаиләсенең дөньясында, ахирәтендә төзергә тырышырга тиеш. Һәм җәннәтнең дә иң зур бәхете анда ялгызың түгел, үз гаиләң белән, бала, аныкларың, әти, әни, бабай, әбиләрең белән кирип, шунда бер-береңә кунакка йөришеп, дөнья хәлләрен искә алып яшәүдәдер. Соңгы вакытларда татар мөселман ирләре үзләренә хас булган күп кенә сыйфатларны кызганыч югалтып киләләр. Һәм әллә Америка киноларын күп карагангамы, ир затлары үзләрендә югалтып килә торган кыйммәтле сыйфатларның берсе ул да булса гайрәтлелек, ягъни гади генә әйткәндә көнчелек. Голливуд киноларында анда көнләшергә кирәкми, анда бөтенесе бер-берсе белән кочаклаша, бөтенесе бер-берсе белән үбешә, берәү килеп синең хатыныңны кочаклый, һәм син карап торасың, үзең барып кемнекендер кочаклыйсың, менә шулай итеп алар яшиләр. Һәм әлбәттә моның тәэсире безгә дә кызганычка каршы бар. Һәм монда инде көнчелек сүзе ул хөсетлек мәгънәсендә түгел, кешенең шатлыгын, куанычын күреп киенү, сөенә белмәү түгел. Монда күбрәк гаиләдә көнчелек гайрәтлелек дигән сүз белән алышынса яхшырак була. Чөнки гайрәтле ир ул инде хатынын яраткан ир, ул көнләшергә тиеш. Һәм әлбәттә бу көнләшү шиктән дә ашырга тиеш түгел, хатыны басса да, утырса да, ник бастың, ник утырдың, кем шалтыратты, кайлы телефоныңны күрсәт әле дип, ул инде бер фашистка әйләнергә тиеш түгел. Әмма ләкин ире үзенең гайрәтлелеген дә сакларга тиеш, чөнки соңгы вакытта чыннан да ирләрдә бөтенләй гайрәтлелек, көнчелек хисләре бетеп бара. Әгәр хатыны теләсә нинди ирләр белән сөйләшеп, алар белән ялгыз аулакта калып, шаяртырга мөмкин, кочаклашып та алырга мөмкин, ире бер нәрсә булмагандай тыныч күңел белән басып тора. Әлбәттә, элгәре замандагы ирләр мондый түбәнлеккә төшмәгәннәр. Гайрәтле ир ул хатынын мондый нәрсәләрдән сакларга тиеш, яшерендерергә тиеш. Һәм Имам Ат-Заһаби әйтә, гайрәте булмаган ирдә хәерлелек тә юк. Шуңа күрә хатынын яратучы ир ул көнләшергә тиеш. Кайбер ирләр эштә, урамда чит кешеләр белән шул кадәр ягымлы һәм матур итеп сөйләшәләр. Карап торсаң, фәрештә балчыгыдай, аннан да әдәпле, аннан да мөлаим кеше юк кебек. Әмма шул ук кеше үз өенә кайтса, аның йөзе дә үзгәрә, тавышы да башка,
Ondan da usal, ondan da qatı kişi yok. Eğer de kişinin Allah bergen rahim şefkatin uz yakınları, uz gailesi de kurmese, bu nerse bula indi. Bu gadilsizlik bula. Ay vakit kızıp işlegen vakitta hatın birer yokbar sırağı bilen şaltırata da eri kırığına cevap berip tezrek telefonunu koyarga aşağı. Hatınlar da şaltıratırga vakitin taba bileler indi. Benim şu vakitta elikigi mufti Osman Hazret isketçi. Ay vakit ol özünün bölmesine biz yaş imamlarını jiyip etilerşe pişirgen vakitta onun kısa telefonu şaltırıydı. Ol kim şaltıratkanın görüp, onun şunduk yüzleri üzgere, kıyaşlar çıkıp gite, hem ol matur etip, "Ayy maturum, ayy enisi" deyip cevap bire idi. Abыстaydan kalgan kıyaş nurları ondan soň bizge de eli kolaydı. Peygamberimizin hatını Gaişe tapşırgan hadiste süykli peygamberimiz "Hayrukum li ahlihi" dedi. Aragızdan en hayırlığız öz gailesine hayırlı bulganıgız. Mana şuşu hadiske negizlenip galimlerimiz ayttılar. Eğer de bir kişiden onun öz gailesi hayırlılık kurmasa, demek başkalar da ol kişiden hayırlılık kütmesinler. Rabbim Allah biz irlerge hayırlı irler, hatınlarımızga hayırlı hatınlar bulurga nasip etsin. Bir-birimizni yaratıp, hürmet etip, bir-birimizni baxtli etip yaşavlarını yazsın. İsen, emin olalım. Baxıt kuvanışlar birsin, bir-birine şadlık bulup yaşavlarını nasip etsin.